Совет районы мөхтәсибәтенә керүче Иман Нуры мәчетендә балалар тавышы тынып тормый. Дини дәресләр уза, дини бәйрәмнәргә багышланган чаралар да оештырыла. Шушы көннәрдә генә балалар тагын бер үзенчәлекле бәйгедә катнашты. Иман Нуры мәчетеннән Мөршидә Җихан репортажы. Ассаламу алейкум. Балалар түземсезлек белән конкурс башланганын көтә. Шунысы кызык, беркемдә каушап утырмый. Күрәсең, әзерлек бик югары дәрәҗәдә. Эш атна өйрәндем я бу видеоларны. Үземдә истә бөтә әйберне калдырдым. Мин әзер булам, беренче урын алырга. Мөгаллимнәре социаль челтәр аша кыска видео язмалар әзерләгән. Заманча һәм өйрәнергә уңайлы. Элекке вакытта без урамда да, җәйге вакытта Корбанга багышлап, Рамазан гаетенә багышлап, зурлап уздырадыр бәйрәмнәрне. Әмма бу юлы бәйрәмнән тыш бераз гыйлем дә балаларга бирер өчен шундый чара оештырдык. Әлбәттә, Пәйгамбәрбез турында белү, Рәсүлебезне тану, ул безнең өчен бик зур үрнәк булып тора. Балаларыбыз шуны өйрәнеп торса, кичкенәдән үк үзләренә зур тәрбия алыр иде дип шул ният белән уздырылган. Әмма ләкин балалар булгач, алар менә шулай гауга килеп, шатланып, көлешеп, белмәм анда аунап идәндә уйнап, уен аша, менә шушы көлү аша, шатлык аша Пәйгамбәрбез турында гыйлемнәр керсә, без шуның өчен тырышабыз дип әйтик. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи сәламнең тормышын балалар мәчет каршындагы укуларда да өйрәнә әлбәттә. Әмма конкурс аша әзерләнгәне күңелгә ныграк сеңеп кала ди оештыручылар. Пәйгамбәр саллаллаһу иң күркәм үрнәк әһәм. Шуңа күрә аның сыйфатларын өйрәнеп, аларны балаларга да өйрәтеп ул бер шундый тәрбия ысулы булып тора. Ягъни әхлак ягыннан да, дини ягыннан да аларга бер шундый тәрбия рәвеше була. Үстән бу чаралар, шундый конкурслар инде оештыру балаларга тормыш, Пәйгамбәрбезнең тормышын өйрәнүдә бер файда булып тора, һәм инде аларның җәмгыятьтә күркәм шәхесләр үсүен өметләнәбез иншалла. Мөхәммәд Пәйгамбәр турында белемнәрен төрле яшьтәге ир балаларда, кызлар да сынап карады. Мин 22-нче мәктәптән килдем, хәзер конкурста катнашам. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламның тарихын өйрәндем. Теркәлүчеләр саны 70-тән артып китә. Тарихны өйрәнәбез. Безнең мусульман тарихы. Һәм без дуа өйрәнәбез. Кул хуаллаху ахад, Аллаһу самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Конкурста катнашучылар Совет районында урнашкан мәчетләрдә өстәмә дини белем алучы балалар. Мин Бистә Нуры Габдулгали мәчетеннән Зияфруза апа белән өйрәнеп, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям тарихы буенча конкурс язарга килдем. Илә намазына кадәр барысы да җавапларын жюрига тапшырды. Мөхәммәд Пәйгамбәрнең исеме белән бәйле сорауларны һәр бала яттан белә, әмма катлаулыраклары да җитәрлек. Дөрес, сораулар балаларның яшь аермалыкларын исәпкә алып бирелгән, нәтиҗәләр чыгарыр өчен дә кулай. Гыйльми ярышка йомгак ясаганчы балалар төшке аш белән сыйланды. Кичкенә кунакларга Иман Нуры мәчете ашчылары һәр вакыт шат. Ниһаять балалар, әти-әниләре, мөгаллимнәре өчен иң күңелле мизгел килеп җитте – бүләкләү тантанасы. Балаларның күпләп әлеге чарада катнашуы үзе бер сөенеч. Моңа кадәр кайбер мәчетләрдә Коръән уку буенча конкурслар булса, бу безнең бу мәчетебездә булган конкурс инде менә шушы Пәйгамбәрбезнең тормышы буенча бу үз ягыннан бер уникаль хәл булып санала. Нигезсез Пәйгамбәрбезнең тормышына мондый әһәмият бирү безне куандыра. 9 бала 3 яшь төркемендә аерым урыннар бирелеп, җиңүче буларак бүләкләнде. Беренче төркемдә Сәйдә Сәйфетдинова, икенчедә Газизә Ибраһимова, өченчедә Мәрьям Бикитеева җиңүче. Мондый төр ярышларда гадәттә җиңүче юк, өйрәнгәнең үзең өчен рухи хәзинә. 6 яшьлек бала булды. Малай кеше хәтта сорауларын укый да алмый. Укый алмый, аны аерым утыртып, хәзрәт сорауларны үзе укып, ул җавап биреп утырды. Бик күңелле булды да, ул безнең өчен бик шундый кызык әйбер булды. Барыбер килде, барыбер ул вәгазьләрне тыңлаган, өйрәнгән, күп әйбергә дөрес итеп җавап биргән, шуңар хайран калдык. Жюри әгъзалары бер генә баланы да бүләксез калдырмады. Бик дөрес, рухи тәрбиядә бердәмлек кирәк. Мөршидә Җихан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.